Фәтхулла Абдуллин. Күрәсен күрде. Атна 10 көн үтте микән, Камил эштән кайтуга фатирлары тып-тын. Урын җир җыештырылмаган. Кухня ягыннан пешкән аш исе дә килми. Савыт-саба юылмаган килеш өелеп ята. Шәйнектән әйтерсең кытып салкыны килә. Өстәлдә фақат бер бит кәгазь ята. Анда бәгырьләрне өтеп алырдай 4-5 сүздән торган җөмлә. Камил, гафу ит, түзәрлегем калмады. Камил иртәме соңмы нидер буласын сизенгән иде инде. Чөнки бу арада өйдә тәртип бетте. Ул бер кавым башын иеп, терсәге белән буш өстәлгә таянган килеш шигәләрен учлап уйга калды. Хәзер аңа Нишләргә? Шушы сорауга җавап таба алмый күпме утыргандыр хәтерләми, бераздан торып бүлмә буйлап йөренде. Ни өчен икәнен үзе дә белмәстән кием шкафларын ачып япты. Анда Лиананың күлмәкләре юк. Күрәсең, ул барында алдан ук уйлаган, чарасын күргән иде. Ир балтасы суга төшкән кешедәй чарасыз диванга барып сеңде. Өй эче мәет чыккан шикелле тып-тын. Сөйләшер, киңәшләшер кеше юк. Хатынының каты-каты басып йөргән аяк тавышлары да, уллары Азатның юк кына әйбердән кызык табып, бүлмә яңгыратып көлгән авазы да юк. Фақат стенадагы тышкы кыртышына тузан кунган түгәрәк сәгать кенә бернигә дә карамый, секундларны минутларга тезеп, бер өзлексез текелди. Әллә чыннан да Лиана киңәш иткәнчә, әнисен акылга зәгыйфләр йортына илтеп тапшырыргамы? Уйласаң, бер алар гынамыни? Машинаң белән фырылдатып килеп туктыйсың да, яраксыз әйберне чүплеккә чыгарып ташлаган кебек илтәсең дә ыргытасың. Мәгез, карагыз, шуның өчен дәүләт сезгә акча түли дисең. Алай итсәң, авыруны карап мәшәкатьләнәсе юк. Идә бернинди истә, кыз да юк. Рәхәт бит. Алай эшләсәң, улын алып, Лианасы да кайтыр. Элеккечә яшәрләр. Элеккечә ихлас, элеккечә эшкерсез булырмы соң ул тормыш? Күңеленә килгән бу ямьсез уйлардан Камил үзе үк чирканып куйды. Кеше кара сизмәсен дигәндәй, янында беркем булмаса да як-ягына каранып алды. Бүлмәдә кеше заты юк. Алар икәү генә. Камил дә сәгать кенә. Сәгать телләре ялгыша күрмә дигәндәй, бер өзлексез текелдәп минутларны саный. Эчке бүлмәдә газизләрдән газиз әнкәсе. Камилне үстергәндә аңа җиңел булгандыр дисеңме? Башта 9 ай карынында күтәреп йөрткән, еласа юаткан, төн йокларын калдырып бишектә тирбәткән, авызыннан өзеп, иң тәмле, иң татлы ризыкларны аңа биргән, чылаткан чүпрәкләрен юган. Эй, санап кына бетерерлекмени? Хәзер аның шул игелекләренә лаш итеп төкереп, бик җиңел генә ахмаклар, акылы зәгыйфләр йортына илтеп тапшыр инде. Юк. Алай эшләсәң, юлда кайтканда ук үзеңне аяз көнне яшен сугар. Аллам сакласын. Юк. Булмый. Камил үлсә дә алай эшли алмый. Эшләмәячәк тә. Ул бит ана. Әнкәй. Сине бу якты дөньяга китергән. Синең өчен ут йоткан бердән-бер изге зат. Камилгә 3-4 яшь булды микән, әтисе аны үзе белән алачык калып барды. Ул тимерче белән сөйләшкән арада шук малай алачыктан чыгып китте. Шул чак ул бер як читтәрәк балчык өеменнән сизелер-сизелмәс кенә төтен чыгып торганын күреп алды. Нәрсә бар икән анда? Читтән генә карап торып буламыни? Өемнең түбәсенә менеп карарга кирәк. Тик тормас малай менүен менде. Аягын нидер өтеп алгач, тыпырчынган иде, гөбердәп 2 аягы бер юлы күмер базына чумды. Әтисе аның ачыргаланып кычкыруына алачыктан йөгереп чыкканда соң иде инде. Мизгел эчендә малайның тездән түбән аяк тиреләре куык кебек кабарып чыкты. Әтисе аны күтәреп якындагы авзал буасына йөгерде. Улын яр буена утыртып, аякларын суга тыкты. Аннары тиз генә үлән йолкып, Камилнең астына салды да, шунда гына утырып тор дип китеп барды.
Улының аяклары пешкәнен ишетеп, әллә кайдагы кызыл саз басуыннан йөгереп кайта торгач, шәшәп беткән әнисенең кыяфәте Камилнең әле дә күз алдында. Әтисе үлгәч, әнисен кияүгә сорап килгәннәрен дә хәтерли әле Камил. Ярыйсы гына ыспай киенгән мыеклы абзый иде ул. Ипле генә сөйләшеп утырганда кияү егете: «Малайыңны детдомга илтеп тапшырсаң да була инде, Хәтирә. Анда ятим балаларны әйбәтләп тәрбиялиләр, укыталар», дип куйган иде. Аннары өлкәннәрнең сүзен шым гына тыңлап утырган сабыйга борылып: «Детдомга барасыңмы, улым? Анда балаларны тәмле ризыклар белән сыйлыйлар», дип юмалап, башыннан сыйпап алганын да хәтерли әле Камил. Улы турында, ятимнәр йорты турында сүз чыккач, әнисенең кыяфәте дә, сүз сөреше дә кискен генә үзгәргән иде. «Сез ни сөйлисез, Фәтхрахман абзый? Нишләп мин бердән-бер улымны ятимнәр йортына тапшырыйм ди? Булмаганны. Мин нәрсә, бер балада карап үстермәслекмени?» Ялгыз башына кыен булса да, шул чагында әнисе аны ятимнәр йортына илтмәгән. Кияүгә дә чыкмаган. Хәзер нәрсә, шушы әнисен акыллы зәгыйфләр йортына илтеп тапшырсынмы? Уйласаң, бәлки әле әнисен рәнҗеткән, сүзен тыңламаган чакларда булгандыр. Исән чагында аның бәхиллеген алып калырга кирәк. Малай чакта уенга һәвәс булды Камил. Әнисе иртән басуга киткәндә аңа эш кушып калдыра, аның малайлар белән уенга мавыгып, әнисе әйткәннәре онытыла. Исенә төшсә дә, ярар, малайлар белән тагын азрак уйныйм да кайтам дип күңеленә беркетеп куя. Юк, көтелмәгән берәр хәл килеп чыга да аның уйларын шәлпәрәмә китерә. Бу юлы да шулай килеп чыкты. Малайлар җәйге шилләдә урамда уйнап туйгач, кыенырга ындыр артындагы буага киттеләр. Өс башларын шишеп, суга кергәннәр генә иде, болыннан кайтып килүче Миргаяз абзый күпергә керде. Кулындагы ике җәпле таякка йылан уралган. Гади тузбаш кына түгел, агулы кара йылан. Гәүдәсенең бер өлеше таякка уралган, койрыгы асылынып торса да як-якка боргалана, ычкынырга омтыла. Миргаяз абзый җәмки шикелле ике чатлы таягына йыланның башын кыстырган, җибәрми. Буада чупырдашкан малайлар сайрак җиргә басып, тамаша кылырга тотындылар. Тамаша кылуга тиз арада кызык суну да өстәлде. Миргаяз абый, ничек тоттың? Ничек эләктердең? Ничек чакмады? Абзыйның әбәткә генә кайткан чагы. Малай шалай белән сүз куертып торырга арасы юк. Ул кулындагы таягын йыланы белән бергә тотты да буага ыргытты. Мәгез, үзе белән сөйләшегез. Күкрәктән суда басып торган малайлар куркышып як-якка сибелделәр. Күбесе тизрәк судан чыгарга ярга ыргылды. Арадан бер Габдрахман гына нишләптер каршы як ярга таба йөзәргә тотынды. Коры җирдә камчы кебек яткан йылан суда батмады. Гәүдәсен бик җайлы гына як-якка боргалап йөзеп китте. Юк, йөзеп түгел, су өстеннән шуып кына бара шайтан. Ул тизрәк каяда булса качып кытылу өченме, Миргаяз абзыйга үч итепме, Габдрахман артыннан куып китте. Габдрахман әле буаның яртысына гына җиткән. Куркудан, каушаудан йөзүенең дә рәте чираты юк. Куллары белән шәбәләнә, авызына кергән суны бер туктаусыз пышкыра. Булай булса, йылан мескен Габдрахманны куып җитәчәк иде. Хәлнең мөшкиллеген абайлап, Миргаяз абзыйда кире борылды. Киңәш биреп кычкырышкан малайларны аралап, кабат күпергә керде. Ирләрчә саллы тавыш белән малайга кычкырды. Курыкма, Габдрахман, курыкма. Йылан куып җитә башласа, суга чум. Суга чум да кире борыл. Курыкма, кабат суга керми ул. Йыланның да яшисе килә. Тизрәк ярга чыгып, каяда булса качасы килә. Мин әйткәнчә эшлә. Шулайда Миргаяз абзый яр буендагы куактан пеше тал чыбыгы, йылан өчен Газраил, сындырып алды һәм тиз генә шишенеп тә ташлады. Аның тәне шалкан кебек ап-пак иде. Арка кыздырып ятырга авыл кешесенең вакыты бармыни? Безнең халык җыр телле бит инде ул. Кешенең холык-фигыленә ятышлы яисә берәр кимчелегенә бәйле кушамат шәпи дә куя. Миргаяз абзыйга шул тәненең аклыгына ишарәләп инде кыргаяк кушаматы такканнар.
Әмма ул бу минутларда һич кенә дә кыргаяк түгел, ә киек ауларга чыккан сунарчыны хәтерләтә иде. Ул тагын малайга кычкырды. Габдрахман, йылан чакса да курыкма, аның агуы синең тәнеңә эләкми, суга ага, мин әйткәнчә эшлә. Бар көчен җыеп йөзгән Габдрахман, йылан аңа якынлашуга тирә-якка су тамчылары чәчрәтеп, төпкә чумды. Абзый әйткәнчә, су астыннан кирегә борылды. Йылан Габдрахманның башы судан калыкканын көтеп тормады. Яр буендагы куаклар арасына кереп, күздән югалды. Миргаяз абзый шуннан соң гына кулындагы чыбыгын читкә ыргытты. Курку катыш каушаудан хәлсезләнә башлаган Габдрахманны судан сөйрәп чыгаргач, үз юлына китеп барды. Ул көнне малайларның авызында йылан белән булган хәлләр иде. Камил өйгә кайтып кергәндә инде кич җиткән. Өйдә бер нәрсә дә эшләнмәгән. Табак савыт юылмаган, кыш-кырт каралмаган, әнисе иртән табакка салып калдырган бәрәңге дә әрчелмәгән килеш кояшта шиңеп ята иде. Эштән кайткан әнисе әле тегендә, әле монда чабып, хуҗалыктагы кичке эшләрне тәртипкә китереп бетергәч, улы Камилне каршысына утыртты. Кычкырмыйча, салмак сабыр гына, шулай булса да ярыйсы ук үтемле итеп сөйләргә кереште. Улым, син үзеңнең малайлыктан чыгып килгәнеңне сизмисеңмени? Әтиең синең кебек чакта инде ат белән җир сукалаган, җир тырмалаган. Ә син һаман җил куып йөрисең. Безнең хуҗалыктагы эшләрне күрше кереп эшләмәс бит. Күп мәйтергә була сиңа. Кылагыңа да элмисең. Һаман уен да уен. Аның бер чиге булырга тиештер бит инде. Акыл утыртырга вакыт. Әгәр тагын бер тапкыр шулай кыланасың икән, урманга керәм дә югалам. Шуннан соң ул кайнаган чәендә эчмичә урынына барып ауды. Әнисенең рәнҗү катыш инәлеп әйткән сүзләреннән соң гына, әнисез калсаң нишләрсең? Кая барырсың кебек куркыныч уйлар Камилнең аңына барып иреште. Әтисез калса да ул ятим булмады. Әнисе аны һәр чак җил давылдан саклады. Әгәр ул да үлсә, аннары бит аны чыннан да ятимнәр йортына илтеп тапшырачаклар. Юк, ул анда мәңге дә аяк басмаячак. Икенче көнне әнисе эштән кайтуга каралты-кура ялт иткән иде инде. Шул вакыйга Камилнең исенә төшсә, әле дә тетрәндерә. Әнисе алдында үзен гаепле саный. Уйласаң, ата-ана алдындагы бурычыңны гомерең буе түләсәң дә, түләп бетерә торган түгел. Пәйгамбәребез дә оҗмакка юл әниләрнең аяк астында дип юкка гына әйтмәгән. Исән чагында аның бәхиллеген алып калырга кирәк. Күрше бүлмәдән әнисенең нәрсәдер сорап булса кирәк, ыңгырашкан авазы ишетелде. Камил кабаланып, ул яткан бүлмәгә кереп китте. Кай чагында Камилнең күңелендә әгәр Миләүшә белән тормыш корган булсам, бәлки бу хәлгә тарамас идем дигән үкенү хисләре баш калкытып ала. Кем белә? Ә бәлки тик үткәнне кайтару буш хыял гына шул. Ул турыда уйладың ни дә, уйламадың ни. Ялгышны төзәтергә инде соң, язмышны үзгәртүдә икеле. Күрәсең, бу аның тәкъдиредер. Камил ике кулына ике сумка күтәреп кибеттән кайтып килә иде, көтмәгәндә аңа Миләүшә очрады. Исәнләшергә дә китәргә иде исәбе. Әмма бүген Миләүшә аның юлына аркылы төште. Тукта, Камил, кая шул кадәр ашыгасың? Камил эшеннән генә апалар хәленә калгач, нишлисең? Йөгерәсең инде дип сыкрап алды. Шулай да туктарга мәҗбүр булды. Сумкаларын җиргә куйды. Хәтирә апаның хәле ничек соң? Әз генә булса да алга китеш юкмы? Камил җиңелчә генә башын чайкап алды. Юк, шул элеккечә инде, ятып кына тора. Камил, бәлки сиңа берәр төрле ярдәм кирәктер? Кер юаргамы, я башкачамы? Торсынып, уңайсызланып торма, әйт. Мин кирип ярдәмләшермен. Рәхмәт. Хатын-кыз эшенә өйрәнеп биттем инде мин. Кирләнгән киемнәрне машинада гына юабыз бит хәзер.
ул бер тын гына туктап алды. Аннары ни? Кияүең бик көнче диләр. Безнең сөйләшеп торганны күрсә, сүзе булыр. Ярар, мин китим инде. Миләүшә кайбер кешеләр сыман юк, гайбәт кенә ул дип акланып тормады. Шарасыз калган кешедәй кулларын җиңелчә генә як-якка җәеп алды. Нишләтәсең инде? Ярып карарга кеше карбыз түгел шул. Өйләнешкәндә күтәреп кенә йөртермен, өрмәгән җиргә дә утыртмам дип ант иткән иде югыйсә. Миләүшә үкенечле, теләсә кемгә сөйләргә ярамаган күңел серләрен нәкъ менә аңа шишкәч, Камил моңа кадәр битараф күзләрен Миләүшәгә төбәде һәм хатынның күз төпләре күгәргәнен абайлап алды. Дөрес, ул сөрмә тартып аларны капларга тырышкан, әмма иннек кершән генә явызлык эзләрен яшереп бетерә алмаган. Әле бит аның зур гына предприятиенең бүлек җитәкчесе буларак кеше арасында йөрисе бар. Камил тормышның ачысын төшесен татыган кеше, ул белә. Көнче ир белән гомер итүче хатыннарның күбесе балалары хакына ирнең җәберләүләренә түзеп яши. Түзәр хәле калмаса гына аерыла. Миләүшә шул икенең кайсын сайлар. Камил ихтыярсыздан тагын беренче мәхәббәтенең күзләренә карады. Ул күзләрдән якты нур, әйтеп кенә аңлатып булмый торган җылы хисләр бөркелә иде. Камилнең күптән инде мондый ихлас караш күргәне юк. Ират дигәчтә, аның да йөрәге таш түгел. Ул да хатын-кызның җылы карашына мохтаҗ. Миләүшә саубуллашканда тагын бер кат: "Камил, ярдәм кирәк булса, уңайсызланып торма. Әйт", дип өстәде. Әнисен 3 елга якын авырыксынмыйча тәрбияләгәннән соң булды бу көтелмәгән хәл. Камилне эшендә эшчеләр дә, җитәкчеләр дә яратты, хөрмәт итте. Аның бригадасы алдынгы булды, һәр чак телдән төшмәде. Советлар чоры булса, күчмә кызыл байрак озак еллар аларның бытовкасын бизәп торыр иде. Шулай булгач, традициягә кергән төзүчеләр көнен ничек бәйрәм итмисең инде? Алдынгы бригада иш. Эш сәгате беткән иде инде. Билгеле, алар кәттә ресторанга барып тормадылар. Юлда очраган беренче мәйханәгә кереп тулдылар. Камилнең берничә эшчесе генә уважительный сәбәп табып өйләренә кайтып китте. Егетләр ипле генә сөйләшеп утырдылар. Бригаданың оешу тарихын, вафат булган ветераннарны искә алдылар. Шулай матур гына таралышмакчы булып, сыраханәдән чыктылар. Арада тәмәшниклар була бит инде. Таралышканчы, әйдә, бер киратып алыйк әле дип бер як читкәрәк чыгып басканнар гына иде, көтмәгәндә сагалап торганнар диярсең, әллә каян гына әзмәүрдәй 5-6 милиционер килеп чыкты. Арадан берсе: "Әһә, пивнушка завсегдатайлары. Повеселились, да", дип егетләргә бәйләнә дә башлады. Төзүче егетләр бу ни хәл дип ни әйтергә белми торган арада төркем янына айныткыч машинасы килеп туктады. Шуны гына көтеп, әзерләнеп торганнар икән. Милиционерлар эшчеләрне берәм-берәм төрткәләп, каршы торганнарның кулларына сугып, машинага кертеп тутырдылар. "Сез нишлисез? Без бит төзүчеләр. Бүген безнең бәйрәм", дип эшчеләрен яклап арага кергән Камилне дә аяп тормадылар. Кулларын кайрып төрткәләделәр. Эшчеләрне яклап, нидер әйтеп калган агайга да эләкте. "Абзый, күп сөйләшсәң, хәзер үзеңне дә алып китәбез." "Ничек алып китәсез? Мин тамчыда аракы капкан кеше түгел. Егетләр дә буталып, булагайланып йөрмәделәр, сөйләшеп кенә тордылар." "Кычкырып сөйләшәләр. Авызларыннан аракы исе килә. Тагын ни кирәк? Нәрсә? Сөйләшергә дә ярамыймыни? Сталин заманы түгел ич." Чандыр гәүдәле сержант абзый янына якын килде дә, кызыл каймалы фуражка козырёгын кисеп керердә итеп аның маңгайына терәп, йылан ысылдаган шикелле теш арасыннан берничә сүз сыгып чыгарды. "Абзый, сез эштә план артыннан куасызмы?" "Куасыз. Безгә дә план үтәргә кирәк, белдеңме?" Һәм саубуллашу билгесе итеп агайның маңгайына чиртеп алды. Икенче көнне подъезд төбендә Камилне Сәфәргали абзасы көтеп тора иде. "Ни хәл, энекәш? Эшләр барамы?" "Бара гына түгел, чаба. Артыннан куып җитәр хәл юк. Алдынгы булгач шулай тиештер инде ул. Төзүчеләр көне ничек?
Әйбәт үттеме? Әйбәтнең теге ягында булды. Бригадабыз белән айнытқышта булдык димәс бит инде. Мин дә элегрәк төзелештә эшләп алган кеше бит. Шул искә төште дә, тукта, мин әйтәм, энекәшне бәйрәмнәре белән котлап кайтыйм әле дип килдем. Рәхмәт. Камил абыйсының кыяфәтенә күз төшереп алу белән килүенең сәбәбен аңлап алды. Сәфәргали абый, тукта, мин әнинең хәлен белеп чыгыйм инде, аннан соң. Мин әле генә апаны карап чыктым. Сәфәргалинең сәфәре ешайгач, Камил фатир ачкычының берсен аңа биргән иде. Ул тыныч кына йоклап ята. Уятмый инде, йокласын. Абый кешенең сүзенә ничек ышанмыйсың? Алдашкан, хәйләләгән дип уеңа да китермисең. Камил кибеткә китте. Ял көн, бәйрәм көн булгач, кибеттә халык күп иде. Кассасына да су буе чират. Подъезд төбендә түземсезләнеп, таптанып торган Сәфәргали, эскәмия буш юк исә, әллә заводына барып килдең инде, озакладың дип, Камилне шелтәләп алды. Бер генә касса эшли. Ял көне юк исә, диде Камил аңа каршы. Ул абыйсына кирәк әҗәл даруы, 2 шешә шайтан суын ризыклар белән тулы сумкасын кухняга илтеп куйды да, тизрәк әнисе яткан бүлмәгә керде һәм тораташ кебек катып калды. Бер кулы караваттан салынып төшкән. Күзләре ярым йомык, авызы ачык халәттә әнисе тынсыз калган иде. Әнисенә әзерләп киткән чәй шул килеш тора. Кайнаган су салган банка идәндә аунап ята. Суы идәнгә түгелгән. Әнисе калтыраган куллары белән үрелгәндә ялгыш аударганмы, кулыннан төшереп җибәргәнме? Хәзер аны каян беләсең? Бүлмәгә Сәфәргали килеп керде. Ул бу хәлгә әллә ни борчылмады бугай. Камилнең әнисенең салынып төшкән кулларын күкрәгенә күтәреп куйганын, мәетнең өстен ак җәймә белән каплаганын тавышсыз гына күзәтеп торды. Аннары нәрсәдер әйтергә әзерләнгәндәй тамак кырып алды. Камил абыйсы кайгы уртаклашып, нәрсәдер әйтмәкче бугай. Сүз генә таба алмый ахры дип уйлап алды. Камил энем, ней, апаның алтын алкалары, көмеш беләзекләре бар иде бугай. Хәзер алар аңа кирәк түгел бит инде. Әнисен югалтудан тетрәнеп исәнгрәгән Камил бер мизгелгә ни әйтергә белми телсез калды. Ни дидең? Бер урында таптанып торган Сәфәргали тагын телгә килде. Хатын кызның бизәнү әйберләре сиңа да кирәк түгел бит инде. Ничек кенә булмасын. Моңа кадәр Камил Сәфәргалине, әнисенең бер туган энесе бит, һәрчак кунак итте. Бер вакытта да караңгы чырай күрсәтмәде, жәлләде. Әмма бүген аның сабыр савыты тулып ташты. Шулай да мәет өстендә кычкырырга, тавыш күтәрергә ярамаганын абайлап өлгерде. Бар чыгып кит, диде ул абыйсына тыйынкы гына. Сәфәргали әллә аңа әйттеләр, әллә бүтәнгә, бер ни булмагандай, каккан казык кебек һаман бер урында басып тора бирде. Әле җитмәсә, бур кешедәй астыртын гына як-ягына каранып та алды. Аның бу кадәр сөмсез кыланышына ахыр чиктә Камилнең сабырлыгы тәмам төкәнде. Ул түзмәде. Авызыннан аракы исе аңкып торган абзасын якасыннан электреп алды да ачу белән җилтерәтеп ишектән төртеп чыгарды. Моннан соң эзеңдә булмасын, ишеттеңме? Тагын килсәң, баскычтан тәгәрәтәм. Без Камил белән чәйханәдә хәйран озак утырдык. Ул әнисенең кырыгын үткәрергә җыена. Әле һаман аны югалту кайгысыннан арына алмый интегә. Тора-тора да, үкенешкә калды. Соңгы минутларда әнием янында була алмадым дип күкрәген тия. Мин аны тынычландырырга тырышам. Ул инде байтак кына сыраның башына җитте. Һаман тынычлана алмый залана. Әнкәем, бәгърем. Ул бәлки бер йотым суга тилмереп яткандыр. Әнисен югалту кайгысына тора-бара сыра сөрөмедә өстәлгәч, ул бөтенләй йомшарды. Кесәсеннән кулъяулык алып, күз яшьләрен сөртте. Әнкәй, бәхиллегендә ала алмадым. Ул мөгаен миңа рәнҗеп киткәндер. Абзыкаем, мине эт итеп сүк. Тукма,
бәлки миңа җиңелрәк булыр. Мин аны тынычландырырга тырышам. Энем, син үзеңне алай артык битәрләмә инде. Син булай да әниеңне тәрбияләгәнсең. Кайбер сансызлар шикелле инвалидлар йортына да, акылга зәгыйфләр йортына да тапшырмагансың. Ул сиңа рәнҗемәс. Камил биразга тынычлангандай була. Абзый, сез мине сыраханә кырты, алкаш дип уйламагыз тагын. Мин монда шул янган йөрәгемнең ялкыны басылмасмы дип кенә кердем. Юк, энем, нишләп алай уйлыйм ди. Май шүлмәге тышыннан ук билгеле дигәндәй, синең тәртипле егет икәнлегең булай да күренеп тора дим. Аннары сүзне икенчегә бормакчы булып истим. Улыгыз белән очрашып торасызмы соң? Мин уйлаганча түгел икән шул. Мин аның авырткан сөяленә басканмын икән. Камилнең кыяфәте тагын кырысланды. Лианы мондагы фатирын сатып, Пермь якларына күчте. Ул йодрыгы белән җиңелчә генә өстәлгә сугып алды. Мин улымны Пермгә түгел, Каф тау артына алып китсәләр дә, барыбер эзләп табачакмын. Без аның белән мәйханәдә күпме утырганбыздыр, хәтерләмим. Ахыр чиктә иске дуслар шикелле куллар биреп саубуллаштык. Ул үз юлына, мин үз юлыма китеп бардык. Көннәр көзгә авышкач, без Камил белән тагын очраштык. Дөресрәге, ул үзе мине, башымны иеп, уйланып барган кешене танып эндәште. Исәнмесез, абый? Әллә берәр кайгы килдеме? Башыгызны иеп, уйланып барасыз. Аның кәефе күтәренке иде. Йөзе май кояшыдай балкый иде. Юк, килмәде. Кайгыны көтеп торган кеше юк әле монда. Килсә дә качып калырга исәп. Булай гына уйланып бара идем. Гадәтем шулай. Җәмәгатемдә башыңны күтәр дип ачулана. Шир китә, гадәт кала диләр бит. Мин һаман шул гадәтемнән арына алмыйм. Я энем, үзеңнең хәлләрең ничек соң? Әйбәт, Аллага шөкер, әйбәт. Әле шушы арада гына әнкәйне төшемдә күрдем бит, абый. Ничегрәк итеп күрдең соң әниеңне, энем? Нәрсәгәдер шатланган, миңа ягымлы гына карап, нәрсәләрдер әйтте. Аркамнан сөйде. Уянгач, сүзләрен исемә төшерергә тырышып караган идем дә, булмады. Нәрсәгә юрарга микән? Яхшыга, әйбәт төш күргәнсең бит, энем. Димәк, әниең сиңа рәнҗеми, бәхиллеген бирә. Авыр чакта аны каядыр илтеп ташламаган, тәрбияләгән улы булуына сөенә. Камилнең май кояшыдай балкыган йөзе тагын да яктырды. Шулай дисең инде, алайса, абый? Әйе, нәкъ шулай. Киләчәктә атнага бер тапкыр булса да дугадан ташлама. Үзең укый белмәсәң, әниеңә атап хәер бир. Әлхәм белән кылхуалланы гына беләм шул. Әнкәй өйрәткән аятел көрси дә бар бит әле. Ихлас күңелдән укысаң, алары да әйбәт, энем. Укы гына. Күпмедер вакыттан соң без Камил белән янә бер тапкыр очраштык. Хәер, аны очрашу дип әйтеп тә булмый торгандыр. Ул сөйкемле генә бер хатын-кыз белән култыклашып бара. Егет шул кадәр сүзгә мавыккан иде, мине күрмәдеме, танымадымы, сәлам да бирми үтеп китте. Мин аңа үпкәләмәдем. Тамчы да рәнҗемәдем. Киресенчә, аларның пар аккышлардай атлауларына шиксез шат идем. Җырдагыча, җан яраткан, күңел тарткан кешең белән генә шулай илегеп сөйләшеп була торгандыр. Камилгә сыена төшеп атлаучы ул ханым кем иде? Миләүшәме? Башка берәүме? Анысы ул кадәр әһәмиятле дә түгелдер. Иң мөһиме, янәшәңдә сине ярты сүздән аңлый торган парың булу. Аллаһ Тәгалә барча җан ияләрен дә парлы итеп яраткан. Шул исәптән Камилне дә. Минем үз гомеремдә ялгыз канат кагып сәфәр чыккан торна да күргәнем юк. Аяз күктә алар һәр чак тырыйк, бергә тырыйк дип күмәкләшеп очалар. Оя кырган, бала чыгарган җирләрен ташлап киткәнгәме, тавышлары гына бераз моңсу, ямансу. Эльвира Камалетдинова укыды.